Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хузур ТВ каналында гаилә дәресләрен дәвам итәбез һәм бүген без тәрбия турында, балаларга тәрбия бирү турында һәм аның эчендә каршылык турында, әтисе бер төрле тели, әнисе икенче төрле тели, балага нишләргә, кемне тыңларга, ягъни балага кем тәрбия бирергә тиеш дип һәм иң беренче сүзе һәм иң ахыргы сүзе кемнеке булырга тиеш, шул турында сөйләшербез. Аллага шөкер, җәмәгать, хәзер кесә саен телефон. Телефон ачабыз да интернетка чумып китәбез. Интернетта төрле психолог басып, бик акыллы фикерләр безгә өйрәтә, ничек балага тәрбия бирергә. Кемдер әйтә, менә японча кирәк, кемдер әйтә, европейча кирәк, кемдер башкача кирәк дип өйрәтүчеләр күп. Ләкин җәмәгать, карасаң, бу өйрәтүчеләр үз балалары бар микән? Үз балаларына тәрбия бирделәр микән? Ничек микән? Үстерәләрме, юкмы? Без шуны белмибез. Безгә интернет аша, шушы телефон, компьютер аша матур сөйләү генә, матур сүзләр генә ишетелә. Ләкин без мусульманнар, без ла илаһа иллаллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ дип әйткән бәндәләр, Раббыбыз Аллаһга ышанабыз икән, без иң төп, иң нигез ул дин булырга тиеш. Гаиләдә нинди сүз чыкмаса да, болай итикме, балабызны болай тәрбия итикме дип әйткәндә, төп нигез дин нәрсә ди? Аллаһу субханаху ва тааля нәрсә ди? Әйе, әти, әниләр хәзер прогрессив, хәзер төрлечә үз фикерләрен йөртә. Ләкин безнең гореф-гадәт, әгәр дә безгә татар халкына кайтсак, без ничек? Күбрәк тәрбия кем? Әби-бабай бирә иде. Әби-бабай өйрәтә иде. Алар гомер яшәгән, алар сезне дә үстергән, сезнең балаларын да үстерә алалар. Кайбер милләтләрдә күрәбез һәм беләбез, беренче бала тугач, аны әти-әнигә тапшыралар һәм аларда үсә ул. Хәтта бу әти-әни әле яшь, үз вакытлары белән, үз эшләре белән шөгыльләнсеннәр дип. Шуңа күрә кайсысын алыйк? Ничек балага тәрбия бирик? Әлбәттә, бөтен фикерләрен тыңлагыз, бөтен фикерләрен алыгыз, ләкин дин аша аны уздырыгыз. Динебез рөхсәт итә икән ярый, динебез рөхсәт итми икән ярамый. Кемдер әйтә, менә 3 яшькә хәтле баланы орышырга да ярамый. Кемдер әйтә, юк, аларны тәрбия, солдатны шикелле тәрбияләргә кирәк ди. Төрлечә, төрле фикер, кайсысын алыйк? Шунда кайтыйк, Расулыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям нинди булган? Ул кайчандыр каты да булды, ул кайчандыр балалар белән йомшак та булды, алар белән уйный иде. Шуңа күрә җәмәгать, урта, без һәрбер намазда сорыйбыз, Иһдина сиратал мустақим. Я Раббым, безне туры юл белән алып бар, уртадан бара торган, уртанчы юл белән алып бар дип сорыйбыз. Тәрбиядә дә шушы уртанчы юлны югалтмагыз. Уңга, сулга китмәгез, туры юл белән барыгыз. Җәмәгать, әлбәттә, ул төрле фикер, әти бер төрле әйтә, яшь әни икенче төрле әйтә, һәм талашырга да мөмкиннәр, нишләргә? Даими рәвештә, хәтта Коръәни китабында Аллаһу субханаху ва тааля нәрсә ди? Фә ин ләм тәгъләмун, әгәр дә сез белмәсәгез, сорагыз белгән кешеләрдән ди. Хәзер Аллага шөкер, интернетка бик ышанмагыз, чөнки анда нәрсәләр генә юк. Вәләкин сезгә интернетта ошаган әйбер бар икән, шушы кешене табыгыз һәм аны белән күзгә күз карап сөйләшегез. Ул психологтыр, ул тәрбиячедер, бәлки ул берәр хәзрәт, мулладыр. Сез аны күреп, күзгә күз, хәзрәт ничек микән, болаймы, хәерлерәк тегеләйме, ә хөрмәтле психолог ничек микән, һәм алар профессионал булып сезне өйрәтерләр. Үз балаларыгызда опыт куймагыз. Бу бала опыт куя, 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 аннары әллә нәрсәгә әйләнергә мөмкин. Шуңа күрә тиешле кешеләргә сорау биреп, интернет кына ярдәм итмәсен, шәхси кешеләргә йөреп, алардан нәсихәт алыгыз. Әлбәттә, җәмәгать, Алланың рәхмәте белән яшь әти-әнинең әле үз әти-әниләре бар. Алар да үз фикерләрен әйтәләр. Менә дөрес өйрәтмисез, тегеләй кирәк, болай кирәк. Хәтта кайбер чакларда әби, бабай балаларыбызга күп нәрсә рөхсәт итәргә дә мөмкин. Чөнки үз балаларын үстергәндә бик сөяргә вакыт калмый иде. Шунда үз оныкларына бөтен мәхәббәтләрен бирәләр. Шунда яшь әти-әни ачуланырга мөмкин, кем тәрбия бирергә тиеш, ахыргы сүзе кемнеке? Һәм җәмәгать, Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә искә төшерә, бала әти-әнигә әманәт итеп бирелгән. Без Әби-бабай, үз балаларыбыз өчен алар үскәнчә, алар бәлигатькә барып җиткәнчә җавап бирәбез. Алар бәлигатькә җиткәч, алар үзләре җавап бирә. Шуңа күрә бала ул аларныкы. Әйе, кайдыр өйрәтегез, кайдыр ярдәм күрсәтегез, вәләкин бик каты кысылмагыз. Икенче ягы да бар, кайбер әбиләр, мин әле яшь, минем үз тормышым бар, нишләп мин сезнең балаларны карарга тиеш дип әйтергә дә мөмкин. Шунда, әлбәттә, хөрмәтле яшь әби, яшь булсагыз да, сез әби. Үз балаларыгыз, әни ярдәм ит әле, баланы калдырырга урын юк, кеше юк, кара әле дип сорагач, нинди күз белән сез анардан борыласыз? Нинди күзләр белән сез юк дип әйтәсез, минем үз тормышым бар дип әйтәсез? Үз балаларыгызга да ярдәм итмәгәч, ничек җәннәткә керә алабыз? Күрәбез, җәмәгать, кайчан яшь әти, әү яшь әни коляскада тотып, шатланып, үз улы белән, кызы белән урамда йөри. Бер кулында сигарет. Шушы бала үсә, үсә, ул шул ук балага, улым, кызым, тәмәке тартма дип әйтер, Малай, әү кыз аны тыңламас. Нәрсәдән? Чөнки ул үз күзе белән күргән, ничек әти тарта, әү әни тарта. Шуңа күрә җәмәгать, хәтта баланы без өйрәтмәсәк, балага әллә нәрсәләрен вәгазьләмәсәк, алар күрәләр, ишетәләр һәм сизәләр. Бер кыссада килә зур хәзрәт янына бер яшь кенә әти килгән, шатланып, хәзрәт, улым туды, әү кызым туды. Анарга кайчан тәрбия бирим дип сорау бирә. Шунда хәзрәт бик хикмәтле сүз әйтә. Син инде 9 айга соң калдың, ди. Ягъни җәмәгать әле бала әнинең йөрәк астында булганда ул тәрбия ала. Шуңа күрә сез, хөрмәтле яшь әти-әни, талашасыз икән, бала аны өйрәнә, сизә. Шуңа күрә иң беренчедән Сезнең арагызда мәхәббәт булсын, сезнең арагызда бер-берегезгә хөрмәт булсын, бер-берегезгә юл бирү булсын. Безнең гореф-гадәткә кайтыйк, безнең татар халкыбыз. Әти эштән кайткач, әни аш бүлә. Иң беренче әтигә бирә, иң беренче әти ашый башлый. Әтигә хәтле берәр бала кашыкны алса, маңгаена эләгә иде. Менә ул да тәрбия җәмә. Бала да моны күреп үсә, әни әтине хөрмәт итә. Әтиегез килгәч әйтермен. Хәтта әйтмәсә дә, ул да әтине күрсәтә торган, дәрәҗәләрен бирә торган. Шуңа күрә бер-берегезгә хөрмәт белән юл биреп, бер-берегезгә ярдәмчән булып, һәм ул балага тәрбия булыр. Аллаһ субханаху ва тааля һәр баланы әдәпле, ахлаклы, тәрбияле итеп үстерергә насыйп итсен. Һәрбер бала әти-әнисенә ярдәмчән булсын һәм гомер үткәч догачы булсын. Һәм Хузур каналында гаилә дәресләрендә сезне көтәбез.